Xeyirli imin jeyk işleri bulsun. Soba Dokunları televideniyesi sizni bugün özünün tapşırılarını qararga şakıram. İxtibarınızga soңғы yangiliklar bilen Otna informatsion programmasi. Bugünkü çıgarılışta Savan toylar uzgan yollarının tüp vakıgası buldu. Biz Rəsiya grajdanları әлеге proyekt kısalarında 14 yaşı tulgan оқушыларга pasport tapşırdılar. Maxsus harbiy operatsiyada halak bulgan toğın bir yoqtaşыбызны alып qaytып җирләделәр. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да паспорт алу аеруча истә кала торганыдыр. Чөнки нәкъ шул мизгелдән син үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. Россия көне уңаеннан районыбызның 14 яшы тулган 11 укучысына алдынгылар хәрәкәтенең Без Рәсәй гражданнары проекты кысаларында паспорт тапшыру тантанасы үтте. Тантаналы чарада Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов Россия Федерациясының Эчке эшләр министрлыгының Саба районы буенча миграция мәсьәләләре бүлекчәсе җитәкчесе вазифаларын вакытлыча башкаручы Әдилә Гаязова, Саба районы башкарма комитетының ЗАГС бүлеге җитәкчесе Миләүшә Вакказова, махсус хәрби операция зонасына 48 тапкыр гуманитар ярдәм илткән райондашыбыз Җәмил Янгушин, махсус хәрби операция ветераны өлкән сержант Зөлфәт Насыров катнаштылар. Алар укучыларны тормышларындагы олы вакыйга белән тәбрикләде, изге теләкләрен җиткерде. Без сезгә бөтенебез исеменнән дә хөрмәтле балаларыбыз, укучыларыбыз телибез. Шушы илебезнең, ватаныбызның, республикабызның, районыбызның лаеклы кешеләре булып, инде үзегезгә лаеклы кеше сайлап, гаиләләр корып, матур итеп яшәп, үзегезнең балаларыгызны шулай үзегез шикелле дөрес тәрбияләсәгез иде, һәм форсаттан файдаланып бөтенебезне Россия көне, илебез көне белән тәбрик итәм. Бу зур билгеләрне белән котлыйм, шәһәр гражданларны белән котлыйм. Һәм киләчәктә яхшы хәбәрләргә, яхшы юлларда һәм яхшы илләрдә генә итә торган булсын паспортларыгыз. Шуңа күрә сезне барыгызда бүгенге көндә бәйрәмдер. Бәйрәм бу сезнең өчен Россия кешесе булдыгыз, полноценный. Шуны бик кадерләп, зурлап тәрбияләгез, урламагыз. Кулланып, сөйнеп, безнең илебез дип яшәбез. Безнең бу хәзер афәтләрне монда кайтмасын, килмәсен, егетләребез бар анда. Безнең эшебез инде шулай. Бу афәтләрне килмәсен, бәхетле булырыз. Безнең җир йөзендә тынычлык булсын. 14 яшы тулып беренче тапкыр паспорт алу кеше тормышындагы иң истә кала торган вакыйгалардан санала. Аны зурлап бәйрәм ясап тапшырсалар аеруча да күңелле. Әлеге чара алдынгылар хәрәкәтенең Без Рәсәй гражданнары проекты кысаларында үткәрелде. Бүгенге безнең чарабыз ул атала Мы граждане России дип, татарча әйтсәк инде Без Рәсәй гражданнары. Әлеге проектның максаты инде 14 яшь тулган безнең яшь гражданнарыбызга, укучыларыбызга тантаналы рәвештә җитәкчелек белән берлектә районыбызның паспорт тапшыру аларга ул үткәрелә безнең төрле матур бәйрәмнәребез уңаеннан, төрле Рәсәй күләмендәге май аенда менә үткәргән булсак без аны җиңү бәйрәме уңаеннан, менә хәзер бүген үткәрдек, якынлашып килүче инде шушы Россия көне уңаеннан, бүген безнең 11 укучыбызга тапшырылды шушындый паспорт. Бүгенге тантаналы чарада алга таба да инде мондый чаралар безнең үткәрелеп тора. Ул алдынгылар хәрәкәтенең матур бер проекты булып тора безнең. Ул инде гади генә паспорт тапшыру түгел, аның менә максатын аңлату, әлеге документның нинди зур документ икәнен аңлату аларга, аның инде ничек кадерләп сакларга икәнен төшендерү, шундый сыйфатларга төшендерү. Һәм инде максаты аның, тагын бер максаты шушындый кеше яшьтән укучыларыбызда патриотлык хисе тәрбияләү булып тора. Туган якны ярату, менә туган илне ярату, өлкәннәрне хөрмәт итү. Безнең төп максатыбыз шушы. Шундый сыйфатлар өстендә без һәрвакыт эш алып барабыз. Паспорт алу гражданинга хукуклар белән бергә бик зур җаваплылык та өсти. Ә паспорт алучы укучылар бу көннең мөһимлеген бик яхшы аңлый. Без бүген тантаналы рәвештә Россия граждан паспортлары алдык. Без бу көнне бик көттек. Россиянең лаеклы гражданнары булырбыз дип ышанып калам. Без бу бәйрәмгә үткәрелүенә бик шат, бик кызык булды, бик әйбәт бүләкләр бирделәр. Без Россия гражданлары булдык һәм без паспорт алгач безне киләчәк шундый күп мөмкинлек булачак. Паспорт алып, без шуан бик шат. Тантанада катнашучыларның һәрберсенә алдынгылар хәрәкәте символикасы төшерелгән значок, паспорт тышлыклары бүләк ителде. Россия Федерациясе Конституциясе һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бу атнада махсус хәрби операциядә халак булган тагын бер якташыбызны алып кайтып җирләделәр. Ил алдындагы хәрби бурычларын үтәүче егетләребезнең батырлыгы мәңгелек. Алдагы хәбәр.
Илебезне саклыйбыз, халкыбызны яклыйбыз дип Украина җиренә сугышка киткән егетләрнең кире туган якка исән килеш кайта алмаулары бик аяныч. Тагын бер асыл егетебезне югалттык. 3нче көн Кече Шыңар авылы егете Азат Әнәс улы Вәлиевне соңгы юлга озаттык. Азат ватан буйрыгы белән сугышка китә. Ул халык мәнфәгатьләрен яклап көрәшә. Кыю, курку белмәс ир егет була. Сугыш кырында бер тапкыр яралангач та, кабат иптәшләре янына ашыга ул. Җиңеп кайтабыз дип дулкынланып яши. Әмма нәрсә генә дисәк тә, бар нәрсәдә без теләгәнчә түгел шул. Үлем барысыннан да көчлерәк булып чыга. 30 май көнне аның үлеме хакында хәбәр килә. Азат тормыш яратучы, сәнгатьне үз итүче егет. Мәктәптә яхшы укый, һәркемгә хөрмәт белән карый. Ул тормыш корып, хатыны Римма белән 2 бала үстерәләр. Диана белән Марат әтиләрен бик тә юксынырлар инде. Бик яраталар иде бит. Үлем үкенечсез булмый диләр. Азатны соңгы юлга озатырга бөтен авыл, район халкы, олысы кешесе җыелды. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закировлар Азат Вәлиевне сугыш кырында геройларча үлеме хакында сөйләделәр. Әнисе, хатыны, туганнарының авыр кайгысын уртаклаштылар. Урының җәннәттә булсын, батыр егет. Без сине онытмабыз. Табигатьтә җәйге эссе көннәр һәм аның белән бергә су коену сезоны башланды. Эссе көннәрдә су коену рәхәт булса да, бу гамәлнең ахыры аянычлы тәмамланырга да мөмкин. Һәм шундый күңелсез хәлләрнең берсе безнең районда теркәлде. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча идарәсенең 129 номерлы янгын сөндерү һәм коткару частеннән алынган мәгълүматлар буенча 9 июнь көнне Байлар Сабасының Лесная Сказка ял итү базасы артында Бөрә урманы янында су коену тыелган, су коенырга ярамаганы күрсәтүче билгеләр урнаштырылган урында бәхетсезлек очрагы теркәлә. 15 яшьлек яшүсмер малай һәлак була. Кызганычка каршы якында гына ярдәм итәрдәй олылар да булмый. Сулык янында бәхетсезлек килеп чыккан урынга Мәрдәндәге 4 номерлы эзләү һәм коткару отряды коткаручылары килеп, ярдан 8 метр ераклыкта, 2 метр тирәнлектән яшүсмер малайның гәүдәсен тартып чыгаралар һәм хокук органнары хезмәткәрләренә тапшыралар. Һәлак булучы гаиләсе белән Таҗикстаннан кайтып Килдебәк авылында яшәгән 2009 елгы Юлдошев Даутбек Донер ула. Соңгы мәгълүматлар буенча малай башка балалар белән су коенган, яннарында олы кешеләр булмаган. Белгечләр әйтүенчә, елгалардагы су температурасы әлегә түбән булып кала. Тиешле җылылыкка җитмәгән. Мондый шартларда балаларга түгел, олыларга да су коену куркыныч. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматлары буенча, бары тик махсус җиһазландырылган сулыкларда гына коенырга рөхсәт ителә һәм балаларны караучысыз калдырмагыз. Саксызлык һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен соңга сукмау фаҗигале нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Истә тотыгыз, якыннарыгызның иминлеге сезнең игътибарлы булуыгызга һәм җаваплылыгызга бәйле. Одна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Балаларның җәйге каникуллары башланды. Аларның вакытларын файдалы һәм күңелле итеп үткәрү өчен Саба районында төрле юнәлештәге лагерьлар эшләп килә. Узган атнада Икшермәдә Кояшкай лагере үз эшен башлап җибәрде. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов инициативасы белән 1 июньнән Татарстанда җәй программасы старт алды. Программа чаралары җәй буе дәвам итәчәк. Балалар өчен җәйнең иң матур, күңелле, файдалы өлеше ул әлбәттә инде җәйге лагерьлар. Икшермәдәге Кояшкай лагере 1 сменага 92 баланы кабул итеп алды. Безнең инде бүгенге көндә бөтен мәктәптә диярлек башланып китте пришкольный лагерьлар, мәктәп яны лагерьлары. Монда безнең 1000-дән артык бала, 1030 бала ял итә. Пришкольный лагерьларда хезмәт лагерьлары эшләп килә. Анда 150 бала безнең. Һәм инде менә Солнышко базасында безнең 3 смена булачак. Беренче сменаның спортивный направление, безнең анда соң була сәләт. Быел сәләткә без балалар санын арттырдык 120. Шуңа күрә ул Икшермә лагерь базасында түгел, Сабада агроколледж базасында үтәчәк. Урыннар күбәю сәбәпле. Аннан соң инде 3-нче смена технический направление буенча булачак. Шулай ук төрле лагерьларга республикадан направлениелар килеп тора. Бу Кырымга да, бүтән лагерьларга да, учебный лагерьлар да бар. Балалар бөтенесенә ата-аналар таныштырылып, теләүчеләрне аларга да җибәреп торабыз.
Җәйге лагерда ял итү, күңелле сәяхәтләр, күп төрле яңалыклар, күрү, белү белән балалар хәтерендә калачак. Безнең җәй традиционны лагерь сменалары белән билгеләп үтәбез дип әйтергә кирәк инде. Менә икшермә кадет мәктәбе базасында шактый еллар дәверендә лагерь сменалары үтә. Быел да 2 июньнән лагерь сменасы башланып китте. Яшьләр үзәге белән берлектә без монда 92 бала җыйдык. Шушы 92 бала төрле спорт төреннән, волонтерлар, активистлар монда 18 көн дәверендә үзләренең осталыкларын арттырачаклар, спортчылар шөгыльләнәчәк, үзләренең яраткан спорт төрләре белән. Һәм инде ныгып, шушы лагерьлардан тагын киләселәре килеп кайтып китерләр дип уйлыйбыз. Әйе, чыннан да шулай. Балалар лагерьга бик тә киләселәре килеп килә. Алар арасында бирегә 1-нче, 2-нче, хәтта 3-нче тапкыр рәттән килүчеләр дә бар. Безне абый-апалар бик әйбәт каршы алдылар. Миңа лагерьда бик ошый, тәмле ашаталар, дискотекалар әйбәт, мероприятиелар әйбәт. Лагерь бик шәп. Миңа бу лагерьда бик ошый. Мин монда беренче генә тапкыр түгел. Миңа бик ошый монда. Вожатылар әйбәт, апалар. Миңа бу лагерь бик ошый, рәхмәт аларга. Лагерь эченә 92 баланы алдык. 92 бала бездә ял итәчәк, бөтен уңайлыкларда булдырылган. Моның өчен инде безнең район җитәкчебезгә, барлык җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт, әти-әниләргә рәхмәт инде менә ышанып безгә балаларын тапшырганнарга. Һәм инде вожатыйларга дагын, балаларга дагын күңелле яллар телим. Вожатыйлар аларны нәрсәләргә өйрәтсеннәр, һәм шушы яшьлек бүлегендәге Кояшкай лагерының шушы көннәре балалар күңелендә иң яхшы хатирәләр булып сакланып калып, киләсе елларга да алар яратып безгә килергә омтылып торсыннар дигән теләктә калам. Исән-сау үткәрергә һәм сау-сәламәт булырга язсын. Лагерь ачылышында район башлыгы Рәис Миннаханов катнашты. Ул ял итүче балаларның чыгышларын яратып карады, аралашты һәм истәлеккә фотога төште. Безнең елларыбыз тыныч була күрсен. Булганны игелеген күреп, балаларыбыз шундый матур тормышта яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт бөтен оештыручыларга һәм инде күңел биргән кешеләргә. Лагерьнең максаты ул балаларга һәм яшүсмерләргә физик һәм интеллектуаль һәм рухи үсеш өчен уңай шартлар тудыру, ял итүчеләрнең максатларын һәм күңел ачуларын оештыру, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм ял итүченең мораль-психологик хәлен яхшырту. Ә Кояшкай лагерында бу максатларга әлбәттә ирешәчәкләр. Ә хәзер сүзебез Сабан туйлары турында. Узган яллар бәйрәмнәргә бай булды. Иң бөек бәйрәмнәребезнең берсе Курбан гаетен каршы алдык. Милли бәйрәм Сабан туйларын гөрләттек. Районыбызның агросәнәгать хезмәткәрләре елның-елында Сабан туена зур хезмәт уңышлары белән киләләр һәм район Сабан туе көнендә дә аларның үз мәйданчыклары гөрләп эшләп тора. Ерта таңнан көн сайын хезмәттә булган авыл кешесе өчен Сабан туе җанга якын кадерле бәйрәм. Бу көнне ул үзенең эш мәшәкатьләрен беразга булса да онытып бәйрәм итә, ял итә. Агросәнәгать комплексы хезмәткәрләренең Сабан туй мәйданы иртә баштан ук эшли башлады. Заманча техникаларны күреп күңел сөенсә һәм үзенә бер горурлык кичерсә, элекке машина, трактор, чәчкеш, сукаларны күрү үткәннәргә алып кайта. Әлеге сука белән Рәшит Ибраһимов эшләде дигән язуны укыгач, аның хуҗасы белән күрешкән кебек буласың. Бу мәйданны бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр яратып та, кызыксынып та карап йөрделәр. Районда эшләп килүче һәр хуҗалык Сабан туй мәйданчыгында үз биләмәсен корып кунакларны сыйлады. Агросәнәгать комплексы мәйданына килүчеләрне алып баручы Зилфәт Фәхретдинов сәхнә янына җыйды. Илнур Камаловның баянда уйнавы, Зилә Гайнуллинаның скрипкада халкыбыз көйләрен искиткеч осталык белән башкаруы тамашачыларны әсир итте. Күпләрнең яраткан җырчылары Алина һәм Азат Кәримовлар да бар күңелләрен биреп җырладылар. Сәхнәдә һәр хуҗалыкның еллык эш нәтиҗәләре белән дә таныштырдылар. Тамашачылар төрле уеннарда да, лотереяда да бик теләп катнаштылар. Милли бәйрәмебез Сабан туен 8 июнь көнне Шәмәрдән авылында да матурлап уздырдылар. Кайынлы алан, кояшлы эссе көн. Мәйдан җыеп бәйрәм итү өчен менә дигән мөмкинлек. Бәйрәмгә килгән халыкның олысы кешесенең дә йөзләре шатлыктан балкый. Ел буена көтеп алган Сабан туенда рәхәтләнеп күңел ачарга, уеннарда катнашып бүләк отарга, киләсе елга Сабан туена кадәр үзенә бетмәс төкәнмәс көч, энергия, яшәү дәрте туплап калырга тырыша. Мәйдан музыкаль хореографик композиция белән тантаналы шартларда ачылды. Ул Бөек Ватан сугышы башлануын хәбәр иткән куелыш белән башланып китте. Тылдагы авыр хезмәтне күрсәткән хатын-кызлар һәм картларның җилкәсенә төшкән авырлык, икмәк чәчкән күренешләр халыкның ныклыгын һәм бердәмлеген искә төшерде. Җиңүнең шулай яуланганын күрсәтте. Күңел өчен юктыр иртәсе,
Kutlu bulsun, jırlı gibi bulsun, Saban toyunun yoktu ertesi. Рәсми өлештә котлау сүзләре белән Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев һәм Сәйит хәзрәт чыгыш ясадылар. Күп еллык традиция буенча авыл предприятиеләре алдынгыларын мәйданда хөрмәтләделәр һәм тырыш хезмәтләре өчен бүләкләделәр. Төрле конкурсларда җиңүчеләргә дә бүләкләр тапшырылды. Тантаналы өлештән соң Сабан туйга килгән халык төрле милли уеннарда, спорт ярышларында үз көчләрен сынап матур бүләкләр алды. Бәйрәмгә килгән халык башкаладан килгән алып баручыларның һәм эстрада җырчыларының чыгышларында яратып карады. Сабан туй спорт ярышларына һәм халык уеннарына бай булды. Волейбол турниры, гер күтәрү, көрәш, утын кисү, капчык сугышы һәм башка уеннарда халык рәхәтләнеп уйнады, ял итте. Һәм әлбәттә Сабан туй мәйданы күркә ул милли көрәш беркемне дә битараф калдырмый. Балалар арасында төп батыр булып Симед егете Булат Әхмәдуллин танылды. Ул 60 килограммнан югары үлчәү категориясендә җиңүгә иреште. Аңа электроскутер бүләк иттеләр. Олылар арасында 95 килограммга кадәрге үлчәүдә абсолют батыр исеменә Улыяз авылыннан Ильяс Хуҗиәхмәтов лаек булды. Ул скутер белән бүләкләнде. Әле мәйдан буйлап яулап алган бүләгендә утырып әйләнеп тә килде. Көрәш бәйгесе шәмәрдәнлеләр арасында да аерым үткәрелеп, төп батырны билгеләделәр. 95 килограммнан югары үлчәүдә җиңүгә Рәис Закиров иреште һәм җилкәсенә тәкә салды. Әнә шулай күңелле итеп бәйрәм итте Шәмәрдән халкы да Сабан туен. Тормышлары бәйрәмдәгечә һәрвакыт кояшлы, җылы, матур, мул һәм бәрәкәтле булсын. Сабан туеннан матур күңелле мизгелләрне Саба дулкыннары телевидениесының 13 июнь җомга көн чыгарылышында карарга мөмкин булачак. Ул 17 сәгать 30 минутта башлана. Бәйрәмнәр һәм яллар дәвам итә. Иртәгә 12 июньдә Россия көнен билгеләп үтәчәкбез. Чын күңелдән барыгызны да яраткан илебез бәйрәме белән котлыйбыз. Яшәр өчен барлык уңайлыклар, мөмкинлекләр тудырган, илебезнең төрле яклап үсешен тәэмин итүче ил җитәкчеләренә олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Илебез халкының тыныч, матур тормышта яшәве насыйп булсын. 15 июньдә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен медицина хезмәткәрләре билгеләп үтәчәк. Чын күңелдән хәзерге көндә эшләүчеләрне дә һәм инде лаеклы ялда булган ветераннарны да котлыйбыз. Сезгә эшегездә уңышлар, тормышларыгызда иминлек телибез. Бүгенгә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Кояшлы рәхәт җәйләр, тыныч имин яллар насыйп булсын һәркемгә. Исән-сау булыгыз һәм бәйрәмнәр мөбарәк булсын.